Фәнис Яруллин, туган ягы кирәк кешегә, читтә йөргән чакта сагындырып, күрер өчен төнлә төшеңә, зәңгәр таңлы биек аяз күкле, туган ягы кирәк кешегә. Зур уңышлар яулап заманалар, матур бәйя бирсә эшеңә, шатлыкларын ишеттерер өчен, туган ягы кирәк кешегә. Йөри күңеле тупасланса, тузан кунса яшьлек хисенә, бер сафланып килер өчен тагын, туган ягы кирәк кешегә. Яшәр өчен бетмәс көч алырга, олысына һәм дә кешегә, мәхәббәтле, ямьле, мәрхәмәтле, туган ягы кирәк кешегә. Ана дұғасы. Ғабдулла Тукай. Менә киш, зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтенейләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп барган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт йокыга талган. Урамда өрмитләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырында бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык. Намазлыкка утырган, ят итә ул шунда үз углын. Ходаем ди, бәхетле булсайды, сөйгән газиз углым. Тамадыр мискенемнең, тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, бу дөгамы инде Тәңре каршына бармас. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем мин, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә килгән, аннары төннәр буе әпкәм хигә телгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмән берлән синең кечкенәдән алышылган, шатлаган койга минем. И туган тел синдә булган, иң элек калган дөгам. Ярлакалган тибеземдә һәм әткәм әнкәмнән Ходам. Роберт Миннулин, әни булып карадым, әти булып карадым. Бер көн уйлап тордым да, әни булып карадым. Көзгә каршысына басып, чәчләремне тарадым, гөлләремә су сиптем, ашырга да пешердем, табак сауытлар юдым, дәфтәрләрдә тикшердем, сыерга су эчерттем, җим бирдем тавыкларга, кирләрне үтүкләүгә, вакыт җиткән йокларга. Икенче көн тордым да, әти булып карадым. Карчык дидем әнигә, мин Казанга барамын. Кич Казаннан кайттым да, телевизор карадым. Үзем зарланган булдым. Ох, юлда бик нык ардым. Әни мине кызганып, тызда пыс йөргән була. Хәл кереп китмәсме дип, шәйләр җирткән була. Кызым, синнән шәп әти чыгар иде дигәни. Мактанасым килде бик. Ник күрмим аны әби? Әбигем дим, әбигем. Әллә чукарак инде син? Анагыңның кем булып уйнаганын күрмисең? Минем әби нишләгән? Курчакларны җыганда, бер кемне дә ишетми. Уйнап утыра диванда. Куркып киттем үземдә. Ни булган бу әбигә? Әбигем дим, әбигем. Курчаклар чыңа нигә? Әбием күтәрелеп карады да күземә. Әллә син мине диде. Ошатмыйсың үзеңә? Роберт Миннулин, энеккәч кирәк миңа. Сезгә рәхәт, берегез дә минем хәлдә түгелсез. Беләсезме, иде миңа кызык түгел, күңелсез. Җылысым ләкәшәк, уйлап ятам да, юксыл минем абыем да, юксыл минем апам
Бергә уйнасам, бик тә килә минем дә, күршеләр салт килә. Уйныйлар, саналар, алар күп сул, күмәк сул, суңа да саналар. Бер иптәш кирәк миңа, энекәс кирәк миңа. Намаз уку авыр ул, аңа вакыт та җитми. Кайбер кеше шулай ди, аклана ул хәйләли. Намаз уку җиңел, мин дә укыйм аны гел. Теләсәгез өйрәтәм, тезем, тәртипне рәттән. Битне кулны юасың, баш колакны сыпырасың, аякларыңа югач, намазга басасың. Аллаһа бер дерсің, әлхәмнәсен беләсің. Сүрәдән соң рукуктар һәм сәҗдә тапкыр тор. Эшлә шуны кабат. Әтәхият салават, яки аңа бир сәлам, иртәнге намаз тамам. Габдулла Тукай бәхетле бала. Бәхетле шул баладыр, кайсы дәрсәне күңел бирә. Мөгаллимне улуг күрсә, белдерергә кушканын белсә, сабакка калмаса соңга, борылмый барса уң-сулга. Уенга салмаса ихлас, менә бәхте аның шунда. Кешеләргә итеп шәфкать, үзеннән зурга юл бирсә. Бәхетсезләрне кимсетми, егылганнарга кул бирсә. Фатыйма белән Сандугач. Габдулла Тукай. Ни өчен син сайрамыйсың, Сандугач? Шат була күңлем минем син сайрагач. Шитлегең әйбәт, яныңда бар ашың. Ни күңелсез син булай, бөктең башың. Ох, минем сайрар җирем урман иде. Анда һәр төрле кызык тулган иде. Мин бу җирдә нигә шатлык күрсәтим? Анда 3 баш кышыгым калды ятим. Һәм мине анда тагын дустым көтә. Сагына ул, саргая ул, ут йота. Белмисеңме син, читен мәгъбүслек ул. Булса да алтын, һаман да читлек ул. Алайса, мин ишек качтым сиңа. Бар, азат бул. Кыл миңа изге дуга. Бар җаным, инде яшел урманга ыш. Тиз ятим кышыкларын берлән кавыш. Ай һәм кояш. Габдулла Тукай. Хималая тау өстендә алтын бишек. Кояш шыклый, һәр кич сайын шунда төшеп. Җилтен буе йоклаганын саклап тора. Тирбәтә һәм өстен башын каплап тора. Йокысыннан кояш ичек уянды исә, җил шул вакыт җилбер итеп исә. Исә, бөтен дөнья буе китә. Тырыгыз ди, уянырга вакыт җитә. Тырып чыккач шул бишектән кояш агай. Анда кереп йоклый инде инесе ай. Йоклый шунда йолдызлар да иелешеп, ядагы йоклап яткан кышыклардай. Коты йоклап ай бишектән мәгърибкәчә. Тырып чыга, килеп җиргә нурын чәчә. Кояш һәм ай ике туган, агай эне. Менә шулай дуслык белән нәүбәтләшә. Мин яңа кушагым, ятмый һич тыныч кына, бигрәк кызганыч итеп мама дип кычкыра. Ишетсә дә тавышын, әнкәй йөгереп килми. Барыр кызым дими, кушак бит әни дими. Әти белән бергәләп, Лазиз Нәбиуллин сүзләре. Әниләрнең бәйрәмендә безнең иде бер гадәт. Чәй табыны әзерлибез. Әти белән бергәләп, ашыгып чәк-чәк ясыйбыз. Пешеп
киле бауырсак. Ие, койсына өлгірге. Бигрәк тә ауырчак. Идәгеләр уянганда әзер инде һәммәсе. Әти әйтә, булганы шул. Ни диярсең, әнкәсе? Әнием бер безгә карый, бер безнең сыйга карый. Бу кадәрле сылардан өстәл сынмаса ярый. Эй, мактыйлар безнең сыйны. Эй, тәмлесен, булгансың. Әти белән мин пешергәч, нигә тәмле булмасын?